тулғанда Ихсанов Нияз. Шығыштансың жюри әгзалары алышына һәм Біздің бірінші болып шығыш. Мерде маңқыртлық. Батырлап мақтарға, мәқшәрні мәйданға миллионлап мағыр. Мәйданнан мақралыны, маңғайла арманнасу. Мақтаулы мұратлы арманшыла, мәғінәсіз төшмі бұл. Миктарсыз милләтләр мысқалда. Камаловнан, мен бик каты дулкынманам хәзер. Мин атаклы шагыйрь түгел, һәм хәтта шагыйрь дә түгел. Кайда вакытта язам. Мен туганда әйтер сүзем булганда. Мине алсаң киң зур кочагыңа, һич качанда чыкмам диye уйладым. Уйларым, хыялларым утырдылар сары көймәгә. Күбәләктә ешкан гашык күңелем килеп капты сары ятмәгә. Татлы хыялларга үрелдергән бер мизгеллек сөю ләззәте хәзер инде җанны өздерердәй, елдан артык сагыш дәһшәте. Булып әгәр җитмәс берек, нәфис, явыз куллар эзеп китсәләр, һәм ачылмый калган таҗлар минем берәм-берәм җирдә китсәләр. Күперсез, көймәсез утраулар. Арада мең диңгез, бер яра, талчыккан күзләремә зинһар, утрагыңнан ялгыш бер кара. Утрагыңа яңгыр коядыр, куышыңа шакый тамчысы, шешәдәге хатка каядыр, кемгәдер дип адрес куясы. Бу җанымның көе киткән чагы. Кителеп төште күңел читеннән. Иртән ашыгып үзем оныттыммы? Юкса көйсез идән чыгып кителгән. Юкса тормыш үзе бер көй иде. Бер җәй иде табиб ямаган. Юкса аны үзем иҗат иттем. Мин җан ирдем аңа, яшәсен. Кем белгәнсең, бераз акыл биргәч, ул көй мине ташлап китәсен. Гомумән, бу конкурсларга ничек карыйсың? Киләчәге булырмы аның? Немчә булырга тиеш. Ул булырга тиеш, ул зур файда китерә, аеруча яшьләр өчен, шагыйрьләр өчен үз-үзен үстерүдә бер стимул булып тора, бер планка булып тора. Аларны алу, анда катнашу гына да ул инде зур мәртәбә, зур дәрәҗә һәм зур тәҗрибә. Үзеңә яңа исемнәр ачтым, менә үзеннән тыш. Белмәгән кешеләр шагыйрьләр бар идеме? Илнар Байназаровны ачтым. Мин аның шигырьләре белән таныштым беләм, ләкин бу чагыштырулары, метафоралары мин шаккаттым аны. Авызымны ачып тыңлап тордым дип әйтсәм була. Син киләчәктә бу шагыйрь өлкәсендә, шигърият өлкәсендә үзенең бер инде яңа уфар бармы? Син нинди өлкәдә, нинди юнәлештә эш итәсең, иҗат итәсең? Мин әле диплом өлкәсендә иҗат итәм. Шигырь язарга вакыт юк. Шигырь язарга вакыт юк. Күптән инде шигырь язган юк. Хәзер җырлар язу белән мәшгуль. Basılında zırada